Шәле авылы Тургай балалар бакчасында балалар полилингваль белем алалар. Bir юлы туган татар телен һәм рус, инглиз телләрен өйрәнәләр. 29 еллык тәҗрибәсе булган тәрбияче Эльвира Җиһанжина балаларга рус һәм татар телендә җырлар, шигырьләр өйрәтә. Эшендә балаларга карата мәхәббәт гел ярдәмгә килә ди ул. Беренче чиратта балаларны яратсаң, һәрбер эшеңдә уңнан барачак. Родителләр, әти-әниләр белән дә бик яхшы мөгалимәдә буласың. Аларны аңлап, һәрбер баланың психологиясын аңларга кирәк, һәрбер баланың төрле ысуллар кулланырга кирәк. Кемгәдер ничегрәк булар, бөтенесен аңлап бетерергә кирәк. Балаларны самое главное яратырга кирәк. What color is it? It is white. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенең иң яшь белгече Лилия Газимова мәктәптән үк укытырга хыялланган. Бүген ул балаларга инглиз теле өйрәтә. Өлкән төркем сабыйлары тез формаларны белә, зураклары алфавит та өйрәнә. Менә бу безнең өйрәнгән мәктәпкә әзерлек төркеме иде бүген дәрестә. Алар инде 3нче елларын өйрәнәләр инглиз теленә. Балалар кызыксына. Әти-әниләр тагы да катырак кызыксына. Инглиз теле өйрәнү буенча. Чөнки 1нче класстан безнең кружок түгәрәк буларак инглиз теле керә башлады мәктәптә. Безгә ярты ставкага укытучы ставкасы бирелде. Сразу бу ставканы без бирдек английский языкка, инглиз теленә. Безнең воспитателебез бар андый образование белән, һәм ул бик теләп риза булып, менә 4 ел инде балалар белән инглиз телен өйрәнәбез. Безнең татар теле воспитателебездә рус теленеке дә юк. Эшләүче тәрбиячеләребез ике телне бергә үзләре алып баралар. Татар теле дәресләрендә, рус теле дәресләрендә группаларда бара. Барлыгы әлеге балалар бакчасына 136 сабый йөри. Аларның 26 хезмәткәр, шуларның 10-сы тәрбиячеләр карый. Коллектив уңышлы гына төрле семинарлар, һөнәри бәйгеләрдә катнаша. Һәрвакыт белемнәрен арттырып торалар.